Yol günleri eyde bululары rəhat deyindinizlər. Çay tabının артында oturup bizni gailəgiz bilen qarıysızdır deyip ümitlənəbiz. Menden siңа сәлам тапшыруы эфирда Галия Гимаддинова sizни сәламләп birinci юбиляр. Яңа Зимница авылында туып үскән. Бүгенге көндә Мәскәү шәһәрендә гомер кичерүче Рөстәм Рафик улы Насыровның игътибарын сыралам. Бүген ул үзенең 45 яшьлек матур юбилеен билгеләп үтә. Шул уңайдан аңа иң кайнар кытлау хисләрен Яңа Зимница авылыннан әнисе Румия Кәбировна, әтисе Рафик Исмаилович Насыровлар җиткерәләр. Улыбыз, йөрәгебезне тынычландыручы, күзләребезне сыкландыручы, тормышыбызны мәгънә белән тулыландыручы, бердән-бер газизыбыз. Һәрбер кеше бала үстергәндә аңа тәрбия бирергә, итагатьле итеп үстерергә тырыша. Без дә улыбыз. Алладан көне-төне сиңа бәхет һәм саулыклы озын гомер сорыйбыз. Менә инде син үзеңнең матур 45 яшьлек юбилееңне да каршы аласың. Син безнең бар теләкләребезне, куйган максатларыбызны да тормышка ашырдың. Кадерле киленебез Иркә белән яраткан оныкларыбыз Айгөл һәм Альмираны безгә бүләк иттегез. Иркә безнең дә хәленнән килмәгән эше юк. Ул бик уңган, сабыр, тырыш хатын. Безгә дә кайнана белән кайната дип түгел, үз әти-әнисенә шикелле карый. Айгөлебез инде быел югары уку йортын тәмамлап, кулына Алла бирсә юрист һөнәре ала. Альмирыбыз безнең спортсмен, биюче. Без әби бабасына йомшак күңелле сабый. Рөстәмебез, бу матур бәйрәмеңдә без иң беренчедән сиңа бар кылган изгилекләрең өчен, йөзебезгә кызыллык китермичә, гаиләбез горурлыгы булып яшәгәнең өчен рәхмәт әйтәбез. Балам диеп өзелә минем сагыну тулы йөрәгем. Син улкаем бәхетемдә, карт көнемдә терәгем. Улым дигән сайын безнең канатлана күңелләр. Оныкларга шатланабыз, без бит ялгыз түгелләр. Иркә безгә рәхмәт дибез, нык гаиләнең учагы. Җылы булгангадыр инде Рөстәмебезнең кышагы. Хәлегездән килә сезнең актарырга тауларны. Ешрак килеп җылытыгыз без сагынган җаннарны. Шәйләребез кайнар тора, һәр чак юлда күзебез. Сагынабыз балакайлар, бигрәк ярак үзегез. Балакаем, котлы булсын синең туган көннәрең. Исәнлектә, иминлектә усыпла гомерләрең. Хөрмәтле Рөстәм Рафикович, әти-әниләрегезнең сәламнарын без матур җырга төреп, шәшми-түкми Мәскәү шәһәренә ашырабыз. Бәхетле булыгыз. Гомер бүләк иттем, бәхетләре булсын дип кенә. Һәм узаттым сине зур елларга, язмышка юнсын дип кенә. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын йөрер юлларым. Балам диеп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын йөрер юлларым. Балам диеп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Сине гөлләр кебек карап, тәрбияләп кенә үстердем. Тамырлары ныклы булсын диеп, яшәү өчен сиңа көч бирдем. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын
һәрбер теләгем. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын йөрер юлларым. Балам диеп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Күз алмасы, күз корасы кебек, кадерле дә бала газиз дә. Теләккәем башкаена хәсрәт, кайгы сагыш килмәсен бердә. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын йөрер юлларым. Балам диеп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын йөрер юлларым. Балам диеп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Балам диеп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Балам диеп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Район күләмендә таныш булган Яңа Зимница авылының матур Насыровлар династиясының бер баласы Рөстәм Рафик улы Насыров бүген үзенең 45 яшьлек юбилеен билгеләп үтә. Шул уңайдан аны апасы Расимия Усмановна, сиңелләре Наилә, Гөлфия һәм Галия гаиләләре белән кайнар котлыйлар. Шулай ук бу теләкләргә Яңа Зимница авылыннан Сәгадәт Исмаиловна һәм Манир Исмаилович та бала оныклары белән кушылалар. Кавмыбыз безнең авылда иң зуры дисәк ялгышмабыз. Рөстәмебез безнең бар туганнардан да үзенең йомшак күңеллеге белән аерылып тора. Аны без кичкенәдән үк Рөстәм абый дип түгел, ә инде Әзәкай дип яратып атый идек. Ул кояш шикелле ягымлы, әгәр елмайса, җиһан җылына. Гаиләсенә дә без сокланып туя алмыйбыз. Әзәкай, эшеңдә уңышлар, гаиләңдә тынычлык телибез. Балаларың сине гел сөендереп торсыннар. Иркә апабыз белән сөелеп, матур гомер итегез. Әзәкай дигән кешебез бүген бәйрәм каршылый. 45 тула анарга, шуңа бар дөнья шаулый. Кадерлебез, котлы булсын матур гомер бәйрәмен. Бүләк итик теләкләрнең иң зур булган бәйләмен. Яратабыз сине берүк, бар өй эшебез белән. Горурланып яшибез без якын кешебез белән. Гомерләр тик бер бирелә, бәхетне татып яшә. Якыннарың булсын һәр чак синең белән янәшә. Хөрмәтле Рөстәм Рафикович, Яңа Зимница авылыннан килгән әлеге матур музыкаль сәламне сезгә барлык Насыровлардан тапшырабыз. Туган көнегез котлы булсын, бергәләп матур җыр тыңлыйк. Гөрләшеп яшиләр җирдә, дуслар куе урман. Тормышта кайгы күрмичә, көч булып ике туган. Ике туган арасында гайбәт сүзләр булмасын, туганнар исән чагында аралар якынайсын. Ике туган икәү бергә җир шарын әйләндерә, туганым диеп әйтергә оялма дустым бердә.
Köpler yaşiler jirde Görmüşe tuğanların Tuğanın yanına gel de Anlattırma seni barın İki tuğan arasında Gayret sizler bulmasın Tuğanlar isen şağında Aralar yakınaysın İki tuğan iki birge Jir şarın eğlendire Tuğanım deyip eytirge Uyalma dostum birde Nişit deyip bire İki tuğan Arağızda salkın jiller Uzmasın şayarmasın Dolattırsın tuğan iler Düşmanlar kağılmasın İki tuğan arasında Gayretsizler bulmasın Tuğanlar isen şağında Aralar yakınaysın İki tuğan iki birge Yaşarın eğlendire Tuğanım deyip eytirge Uyalma dostum birde İki tuğan arasında Gayretsizler bulmasın Tuğanlar isen şağında Aralar yakınaysın İki tuğan iki birge Jir şarın eğlendire Tuğanım deyip eytirge Uyalma dostum birde İki tuğan arasında Gayretsizler bulmasın Tuğanlar isen şağında Aralar yakınaysın İki tuğan iki birge Jir şarın eğlendire Tuğanım deyip eytirge Uyalma dostum birde Tuğanım deyip eytirge Uyalma dostum birde Uyalma dostum birde Orta Tereshka avылından kelgan tag'in bir elektron xatimizni o'qib ketasimiz kela. Ali kechagina 9 fevral kunida o'zining go'zal 60 yoshlik yubileyin Kashaf Vag'izovich Fathullin qarshi olgan. Bu motor yubileyi bilan ona turmush iptashi Rozaliya Kabirovna, o'g'illari Rail ham Fail, kelinlari Laysan ham Dinara, iniqlari Karina, Karim, bular ham Artur ixlosdan qutlarga bo'ldilar. 60 yaş ir-ot ishin dunyo jimirtib, haldan bor ish takila turgan shoq ali. Yaqinimiz bizning. Sen bu turmushda o'z o'rningni topib, tiynoq, aqlli, kuchli ir, balalaringga o'rnakka qo'yarliq yaratgan ati, hamda iniqlaringga suyukli babaqayda bo'la olding. Ortqa aylanib qarasang, endi ko'p voqealar o'tgansin. Her ağırlıkni jingib, shin irlarcha yashab kelgansin. Bu güzel bayramingda senga esenlik, sog'lik tilab, tinchlikda, mo'llikda bizning bilan ali uzun g'imir etuvingni tilab qolamiz. Mungli jirday uzun bo'lsin sening g'imir yo'llaring. Qutli tug'an kuning bilan yaratgan qiz o'g'llaring. Rahmat edim, tayanishim, ishonishim bo'lganga. Magna bilan turmushlarim yana shangda to'lg'anga. Baxtli bo'l, bilib yasha, yaratamiz bek kuchli. Oz dunyoda chin ir-otlar, sanoqli sening tisli. Hurmatli Kashaf Vag'izovich, 60 yoshlik motor yubileyingiz bilan qutlaymiz. Dunyodan yem topib, lazzat olib, uzun uzoq g'imir etingiz. Uchrashganmiz ekan demak boshqa tugel. Bunday uchrashuvlar bo'lmay bit alligel. Sen bilan rahat yeb aytulari
Boş bulmağan demek minin kütülerim. Bәхетле бул бүгүн, бәхетле бул бүгүн. Нурлары балкып турган синдер сабыр гөлүм, минем сабыр гөлүм. Бәхетле бул бүгүн, тоюп шатлыкларның һәр бер мизгелем. Безнең кебек парлар булалы ул сирәк. Синең сулышыңны тоя минем йөрәк. Өндәшми дурсаң да бит мин аңлыймын. Тик янымдан гына китмә җаныкаен. Бәхетле бул бүгүн, бәхетле бул бүгүн. Нурлар балкып торган синдер сабыр гөлүм, минем сабыр гөлүм. Бәхетле бул бүгүн, тоюп шатлыкларның һәр бер мизгелем. Очрашканбыз икән димәк бушка түгел. Бындай очрашулар булмый бит әле гел. Синең белән рәхәт дип әйтүләре, буш булмаган димәк минем көтүләрем. Бәхетле бул бүгүн, бәхетле бул бүгүн. Нурлар балкып торган синдер сабыр гөлүм, минем сабыр гөлүм. Бәхетле бул бүгүн, тоюп шатлыкларның һәр бер мизгелен. Бәхетле бул бүгүн, бәхетле бул бүгүн. Нурлар балкып торган синдер сабыр гөлүм, минем сабыр гөлүм. Бәхетле бул бүгүн, тоюп шатлыкларның һәр бер мизгелен. Тоюп шатлыкларның һәр бер мизгелен. Бәхетле бул, бәхетле бул, бәхетле бул. Следующий наш музыкальный привет летит в город Хвалынск Саратовской области. Сегодня юбилей 2 пятерок празднует Надия Балакишевна Ганбаева. С этой датой ее искренне поздравляют родные из Старой Кулатки, семьи Ардислановых и Амировых. Уважаемая Надия Балакишевна, вот какие строки мы вычитали из их электронного письма. Раньше такой возраст давал право на пенсию. Теперь все по-другому. Теперь даже государство признало, что ты еще молода, красива, полна сил и здоровья. Дорогая наша, поздравляем тебя с юбилейным днем рождения. Желаем, чтобы красота не увядала, доброта не иссякала, радость не проходила, а счастье и любовь наполняли сердце до самых краев. Любви тебе от детей, всех родных и близких, уважения от коллег и высокой оценки от начальства. 55 – прекрасный возраст для женщины, которая верна себе, семье, работе, близким. Ведь жизнь еще не выпита до дна, и впереди еще свершений много, и радостей, и счастья, и забот, здоровья и благословения от Бога. Желаем вам и дел не впроворот, чтобы не было времени плакать и грустить, и болеть никогда. Лишь любовью и радостью светлой дни наполнены были б всегда. Уважаемая Надия Балакишевна, семьи Ардислановых и Амировых из Старой Кулатки шлют вам свой музыкальный подарок. Будьте счастливы и с юбилеем вас!
Bu гомер дигәннәре. Аккан су кебек сизелми дә үтеп китә икән. Кайда соң ул яшьлек? Бер-береңне сагынып, кичке очрашулар. Алар барысы да якты хатирәләр булып артта калган. Тик тыныч картлык көннәрендә булар турында сагынып сөйлисе генә килә. Менә шундый хатирәләргә күмелеп, Югары Терешко авылында яшәүче ирле хатынлы Камилә Сафиулловна һәм Фәйзрахман Хамзиннар матур юбилейларын каршы алдылар. 20 январьда аларның бергә кушылып гомер итүләренә 50 ел тулды. Әтиебез белән әниебез матур табигать кычагында урнашкан Югары Терешко авылында туып, нужа арбасына җигелеп, балачак елларын үткәргәннәр. Үсә төшкәч, алар икесе дә үзләренең туган авылларында хезмәт юлларын башлап җибәргәннәр. Яшьлек хисләре өлгереп, яшьләр танышып, бергә очрашканнар. 1969 елда 2 яшь йөрәк бер пар булып кушыла. Шушы вакыттан әтиебез белән әниебез язмышларын бергә тоташтырып, тормыш сукмагыннан икәү бергә атлый башлыйлар. Аннары бер-бер артлы 4 балалары дөньяга аваз сала. Менә шулай балалар үстереп, йорт төзеп, тормыш мәшәкатьләре белән аларның гомер юллары салына. Билгеле, бу юлларда авырлыклар да очрый. Ләкин бу пар тату яшәгәнгә күрә төрле киртәләрне җиңеп чыга. Әтиебез җырга моңга гашык кеше. Үзенең эшен мәдәният йортының җитәкчесе булып башлый. Аннары гомер буе Алга колхозында хезмәт итә. Ул хуҗалыкта эретеп ябыштыручы, терлекче, бакчачы булып эшли. Бүгенгесе көндә дә ул бакчаны бик ярата. Төрле җимеш агачлары, яшелчәләр үстерә. Ул уңган куллы, һәр вакыт безгә үрнәк булып яши. Әниебезнең дә хезмәт юлы мактаулы. Ул да сәнгатькә гашык кеше. Әтиебез белән бергә мәдәният йортында хезмәт итә. Аннары колхозда доярка булып эшли һәм авыл советыннан лаеклы ялга чыга. Бүгенгесе көндә дә әтиебез белән әниебез мәдәният йортында, районда, өлкәбездә үткәрелгән төрле чараларда актив катнашалар. Беренче урыннарны да яулыйлар. Еллар әкрен генә алга атлый. Олы кешеләр картая, яшьләр олыгаялар. Әти-әниебез бүген үзләре төзегән өйдә тыныч картлык көннәрен кичереп, матур гына гомер итәләр. Заманында алар йорт тулы терлек үстерделәр һәм бүген дә кош-корттан аерылмыйлар. Алдагы көннәрендә дә Ходай Тәгалә саулык биреп, бер-берсенә юлдаш булып яшәргә язсын иде аларга. Кадерле әти-әниебез, бабакаебыз, сез бәхетле, бик тә бәхетле. Чөнки шул алтын бәясе торырлык авырлыклар, сөенечле еллар аша үттегез. Шушы еллар аша үтеп, алтын туйыгызга да килеп җиттегез. Хәзер инде бала оныкларыгызның, оныкчагызның игелеген, рәхәтен күреп, җан җылысын тоеп, бәхетле, тыныч гомер кичерегез. Шул бәхетегез озын гомер буена сузылсын. Киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле булып калыгыз. Без сезнең белән нык горурланабыз. Әти-әни, 50 ел элек сез бер гаилә кырдыгыз. Газиз балаларыгыз өчен үрнәк гаилә булдыгыз. Саулык, шатлык сезне ташламасын. Кайгы хәсрәт ишек какмасын. Аллаһ сезне бары безнең өчен күз карасы кебек сакласын. Әтиебез, әниебез диеп кенә дәшәбез. Йөрәгебез шатлана шулай дигәнгә. Аллаһыга мең рәхмәтлебез. Шундый әти-әни безгә биргәнгә. Иң бәхетле парлар гына шулай алтын туен бәйрәм итәләр. Эс калдырып халык күңелендә сыкланырлык гомер итәләр. Котлы булсын алтын туегыз, шатлык балкып торсын йөзегездә. Безнең өчен бик тә кадерлесез. Рәхмәт яусын барысы өчен дә. Алсу таңнар атсын сезнең өчен. Тормыш дәртегез һич тә сүнмәсен. Һәр яңа көн сезгә нык исәнлек һәм гомерлек бәхет китерсен.
Иң изге теләкләр белән барча балаларыгыз, киленнәрегез, кияүләрегез, оныкларыгыз, оныкчагыз, кода-кодагыйларыгыз исеменнән кызыгыз Фәридә чираттагы музыкаль сәламне сезгә тапшыралар. Бәхетле яшәгез. Тормыш иптәшләрен сайлап ялгышмаганбыз. Шуңа да без давылларда адашмаганбыз. Алтыны туйда ак күлмәкләр киярбез әле. Картайды, матур яшәп диярбез әле. Яратылып та туймадык әле. Сөю чәчәк аткан тажын кыймады әле. Сөю чәчәк аткан тажын кыймады әле. Бергә үтәсе гомерне җитәкләп кенә, яшәрбез кадерләп кенә, хөрмәтләп кенә. Алтыны туйда ак күлмәкләр киярбез әле. Картайды, матур яшәдек диярбез әле. Яратылып та туймадык әле. Сөю чәчәк аткан тажын кыймады әле. Сөю чәчәк аткан тажын кыймады әле. Картлыкларда парлап басып торырбыз әле. Бәхетлеләрдән бәхетле булырбыз әле. Алтыны туйда ак күлмәкләр киярбез әле. Картайды, матур яшәдек диярбез әле. Яратылып та туймадык әле. Сөю чәчәк аткан тажын кыймады әле. Сөю чәчәк аткан тажын кыймады әле. Алтыны туйда ак күлмәкләр киярбез әле. Картайды, матур яшәдек диярбез әле. Яратылып та туймадык әле. Сөю чәчәк аткан тажын кыймады әле. Алтыны туйда ак күлмәкләр киярбез әле. Картайды, матур яшәдек диярбез әле. Яратылып та туймадык әле. Сөю чәчәк аткан тажын кыймады әле. Сөю чәчәк аткан тажын кыймады әле. Кыймады әле. Кадерле дуслар, тәүлектә бары тик 24 сәгать кенә. Якшәмбе көне дә азагына якынлаша, иртәгәдән Алла бирсә яңа атнаны башларбыз. Без сезнең белән озакка түгел генә саубуллашабыз. Хатларыгызны көтеп калабыз. Хуш, сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.